2016 елның 1 июленнән балалар бакчасы түләүләренә компенсация алу өчен гаризаны дәүләт хезмәтләре күрсәтү порталы аша электрон рәвештә бирү мөмкинлеге тудырыла. Бу төр хезмәттән файдалану өчен әти-әниләрдән дәүләт хезмәтләре күрсәтү порталында шәхси кабинетларын булдыру сорала. Гаризаны электрон рәвештә бирү өчен шәхси кабинетны бердәм дәүләт системасы, ягъни ЕСЯ белән тоташтырырга кирәк. Булай эшләгәндә социаль яклау бүлегенә килеп чиратларда торырга туры килмәячәк. Әгәр дә семьяда төрле пропискада була, әти белән әниләр, ул семья безгә килергә тиеш. Алар бөтен документларын тотып безгә, менә кемнең бер пропискада торалар инде семьялар, аларга җиңелрәк. Юләрендә кеч белән рәхәтләнеп госуслугага кирип, ике компенсация табалар, анда ссылка аерым һәр бер компенсациягә, шунда регистрация үткәрәләр дә, и без инде аны күрәбез. Аннар компенсацияны без шуннан чутлап бирәбез аларга. Бүлектә барлыгы 2000-гә якын малай һәм кызга балалар бакчасы түләүләренә компенсация исәпләнә. Төбелеше бала бакчадан чыгып киткәнче дәвам итә. Аңа документларны яңарту таләп ителми. Ә компенсацияның өстәмә өлешен алу өчен әти-әниләр ярты ел саен керем турында белешмәләр китерәләр. Өстәмә компенсация 1262 балага түләнә. Аларның 253-е дәүләт порталы аша теркәлеп документларын яңарткан инде. Порталда менә ике вкладка безнең. Берсе основная компенсация, берсе дополнительная. Основная инде компенсация ул барсына да бирелә. Дополнительная ул бирелә күпме хезмәт хакына семьяга чыга. Хәзер без керәбез основной вкладкага. Гаризаны мөстәкыйль рәвештә тутырырга авырыксынучылар өчен бүлектә махсус эш урыны булдырылган. Бирдә белгечләр дәүләт порталында теркәлү һәм гаризаны тутыруны адымлап күрсәтеп бирергә әзер. Белешмәләр өчен телефон номеры 357-19.